Хәерле көннәр һәммәгезгә дә дуслар. Бүгенге тапшыруга Урта Терешка авылыннан сәләм хаты килде. Үзенең матур туган көнен Шарипова Мәүҗүдә Шамиловна каршылый. Аны әлеге гүзәл бәйрәме белән тормыш иптәше Фатих Рәшитович, улы Илгиз, килене Эльвира, оныклары Илдар һәм Эмиль котлыйлар. Безнең якыныбыз Урта Терешка авылының урта мәктәбен тәмамлап, Мәләкәс шәһәренең киллиятендә бухгалтер һөнәрен үзләштерә. Укып бетергәч, авыл җанлы кыз бала яңадан туган ягына кайтып, хезмәт юлын колхозда бухгалтер булып башлый. Шул дәвердә алар безнең әткәй белән очрашып, бер-берсенә гашыйк булалар һәм озакламый гаилә корып өйләнешәләр. Шул вакыттан бирле яраткан хатыным бар көчен, үзенең мәхәббәтен, вакытын безгә, гаиләсенә бүләк итеп яши. Улыбызны тәртипле итеп үстерергә тырышты. Бүгенге көндә яраткан оныкларыбызны үстерешергә ярдәм итеп яши. Кадерлем, минем бар эшләгән эшләрем дә синең ярдәмеңдә, синең сабырлыгың аркылы. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Вакытында аңлап, тыңлап, киңәшләреңне биреп, мине ирне ир итеп, балаңа газиз ана булып яши аласың. Алтыннан да алтынрак кешебез безнең. Без сине бик нык яратабыз. Уйласам мин узган тормышымны, күз алдыма килә елларым. Рәхмәт сиңа җаным, олы рәхмәт. Синең белән мин бәхетсез кеше булмадым. Пар канатым булып яшә мәңге, сөю хисен бер дә сүнмәсен. Ишегебезне ачып бер кайчан да өебезгә бәхетсезлек кермәсен. Иң кадерле, газиз кешебез син, бу буш сүзләр диеп уйлама. Әниләргә сыенып яшәгәннәр бәхетен таба якты дөньяда. Әти белән тигез яшәгез сез, ничек матур парлар йөргәндә. Шулай бергә каршы алыгыз сез, без сагынып кайтып кергәндә. Гомерең матур үссен, әнкәебез, әбекәем. Кайгы хәсрәт килә күрмәсен. Йөзең һаман аяз, көләч булсын. Күзләреңнең нуры сүнмәсен. Хөрмәтле Мәҗүдә Шамиловна, әни белән дөнья ямьле, тормыш матур дип юкка гына әйтмиләрдер. Шуңа күрә дә балаларыгыз, тормыш иптәшегез янәшәләрендә сезне, йомшак тавышлы, ягымлы, елмаеп торган әниләрен, сөекле хатыннан күргәч, күңелләрендә әйтеп бетергесез сөенеч тоялар. Ә бүген исә үзләренең шундый олы мәхәббәт тойгыларын әйтеп үткәнебезчә күркәм җыр белән тулыландыралар. Сораsalar Миннән юлларыңа алыр, бармы синең гашык бер ярың? Әллә кайдан сине сайлар идем, әйтер идем ул бит сине җаным. Мәхәббәттә парлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Һәр сәгатем синең өчен янам көйгәнгән. Уйламыйча торган минутым юк, аңлата алмыйм җаным хәләтен. Яратырга бары булдыра алам, ә минем юк башка сәләтем. Мәхәббәттә парлы канатым син, Тәңрем сине сөеп биргәнедер. Сулышымда яшим һәр сәгатем, синең өчен янам көйгәнгән.
Көшек жайып шықтың қаршыма. Яшын бүгін сөю назларында, рәхмәтлімін сиңа барсына.